Münir Rahmayev! Салам алейкум, biz xotin bilan otna sayin shoppingga yuribmiz. Хочешь, чтобы была женщина твоей, делай ее сам. Нәрсе? Елгингрей? За спиной успешного мужчины стоит успешная женщина. Караван идет, волки воют, дегендей, все вперед, алға. Тыңлаңыз, қараңыз, һәм комментариялар жазыңыз. Hayırlı. Мен башылар алдында... Біз энергет... Жамағат, білесіңме, біз бұл тапшыруны күттік. Дұрысын әйткенде, біз әлегі қонақ білән алдан сөйлешіп қойғаны... Сәлем достар. Сәлем достар. Әссәләму алейкум, жамағат. Ләкин болып шықмады, бірінші Жамағат, ұзын сөзінің қысқасы һәм қысқа сөзінің ұзыны. Шулай болсын әлейді. Жамағат, бізде бүгін қонақ бұл татар эстрадасының Energizer, батарейкасы. Мен аны шулай бір тақдим еткенім 2008 жылда. Һәм шулай болып қалды ол. Жамағат. Шүкіртке. Жамағат, күшлі алқышлар білән қаршы алабыз біздің энергетикамызны Мөнир Рахмаев! Салам алейкум, мен қай етірге мұнда дегенде Үш камера ішті бүгін сенің үшін. Аллаға шүкір келіп жеттік, ғайлә бала машинада жықлай, қатыным бүгін тоже әзірән келді, мен айтам бірге кірәбіз, былай болып шыл. Жамағат, ол туғыны тамашашысы білән келді, фанатлары білән. Бала жықлап кетіп, шуан бір үзім отырам, Аллаға шүкір, яңа проект, энергетический мощный проект, мен бұл проект ұшый, шуан кімді шақырсаңыз да келсәңіз мұнда рахаттанып шешуге болады. Рахаттанып, нешке айталар, без цензуры. Цензура болмай, просто рахаттанып, ашық шешу болады. Роберт, сен сөйлесің, бізге енді қамда шығып кетсек та. Мөнир қамызда Жамағат, мұнда конкретная Мөнир Рахмаевның уақыты Мөнир тайм. Жоқ, бүгін менің уақыт бар, шуан бір сәтті шешуге нормально. Бала жүкін 2 сағат қатын лимит берді нормально. Демек, Мөнир, хәлләр ничек? Ниндирәк эшләр белән йөрисең? Соңгы вакытта тормышында булган хәл вакыйгалар, яңалыклар белән үзгәрешләр белән. Хәлләр гөрли, проектлар бик күп, мин сәхнәдә дә, манда да, монда да бик күп направлениялар буенча йөрим. Миңа бик ошый эшләргә, мин эшләргә яратам. Кем нәрсә әйтсә дә, ничек әйтәләр, караван идет, волки воют, дигәндәй, все вперед, алга тапшырабыз. Юк, шуннан да әгәр без синең артыңнан күзәтәбез, мәсәлән, мин синең Инстаграмыңнан һәр көн сайын күзәтәм, чөнки син һәр көн сайын нәрсә дә булса чыгарасың, әйме. Көн сайын тырышабыз, куйган нәрсәдер. Инстаграмның хәзер лайклары әзәйде, чөнки без беләбез сәбәбен. О, менә чынлап та анда да, монда да без гүләтербез. Контактта да хәзер без бик актив эшлибез. Контактада менә бу проект булачак, шуңа görə карарсыз. Менә бер һәм шул уңайдан соравым. Мин синең артыңнан күзәтәм Инстаграмда. Син хәләл җифтен кызың белән һаман бергә, һаман нинди дә булса движухадасыз. Движуха. Кеше аласың шуның кадәр. Мин движухада. Бу менә бу сорау әллә кашаннан бар. Син куян энергияны аласың. Куян нишләп ул битмисең? Юк, бетергә тиеш түгел инде. Куян аласың. Мин балачактан ук менә укыганда минем шунда ни установка менә төндәлек бар бит, төндә дневник, әйме? Менә уже менә шул мәктәп вакытларында мин тегендә бөтен берне яза идем, менә мин блокнотлар яратам. Минем өйдә бик күп блокнотлар, менә анда уже. Мин тиз генә перебью, мин аңа хәтта шалтыратканда әйткән, тукта, язып куйма әле блокнотка, шулай диде. Минем шунда ним бар, гадәтем бар. Бөтен берләрне мин язам. Даже хатын да көлә, син ничек? Мин язам, ничә дә торырга, ничә дә завтрак тегесе булса, плавание, завтрак мин үзем пешерәм, аннан соң хатын пешерә, безнең очередь була. Бәлки мин бер көн әйтәм, хатын әйдә, утырдык машинага, киттек ресторанга, завтрак ясыйм. Матроны Үзем пешерәм ресторанда. Менә шундый девиз белән яшим, здесь и сейчас дигәндәй. Менә әйтәләр бит, жизнь одна, менә тормыш ул бер генә, шуңа рәхәтләнеп яшәргә кирәк. С кайфом, менә дөнья үзем өйрәтте ничек яшәргә. Дөресенкәдә менә төрле хәлләр булды минем тормышта. Бу хәлләр дә, то есть менә бу хәлләр мине ничектер көчле итеп перестроил по жизни вообще менә. Бик тә. Шуңа күрә 35 яшь был, Алла бирсә, бу ел кстати минем юбилей дата. Шуңа күрә без юбилей датына шундый әйберне төшәбез. Кайчан туласың 35 яшь? 35 ноябрьдә тула. Скорпион мощный, вперед дигәндәй. Менә шуңа күрә 35 яшьтә бик күп нәрсә күрдем, бик күп нәрсә булды минем тормышта. Шуңа күрә мин әйтергә була, закаленный, меня хәзер ничего не возьмет, только алга. Шуңа күрә
Рәхмәт дусларыма, рәхмәт туганнарыма, кем минем белән булды авыл вакытларда. Красавчик. Безнең хәзер Мөнир җырчыдан хәзер философка әйләнде. Әйе, шуңа күрә сорадым бит инде. Үзеңнең дә берәр тренингларыңны ачарга җыймысың. Бигрәк фәлсәфәче итә берәйме. Тренинглар куйсак, Алла сәбәт булыр. Бәлки менә жюридә утырабыз, яшь җырчылар килә. Менә ничек Мөнир абый әйтә инде. 35 яктылар бит. Хәтта менә үземә карыйм, менә кичә карыйм көзгә мен әйтәм, 35 юк монда мен әйтәм, вроде как под 30-30 нормально. Аллага шөкер, хатын әйбәт, ашата, бик күңелле, ушым ни. Кстати, хатынга да рәхмәт әйтәсем килә, ул мине диетада тоже не мен. Шунки, менә ни, күп ашарга нәрсәгә ул кирәк инде. Син үзең дә Роберт, ни нормально бит. Рәхмәт. Вот, шуңа моннан да ни желание появляется жить, двигаться дальше. То есть строишь себе план на день дигәндәй, и менә тәмин итеп ашыйсың, тәмин итеп эшлисең и тәмин итеп яшисең дигәндәй менә шулай. 35 яшьлек Мөнир Рахмаевның бүгенге көнгә ничә блокноты бар? Он блокнот менә уже менә быел ничә безнең 2023 ел. Получается менә он блокнот минем бар хәзер. 2013 елдан апарасың. Алып барам менә шулай калдырам аларны менә шулай җыйла. Ну бәлки алар хәзер кирәк юк, но анда просто контактлар бар. Кешеләр бар. Танылган драматурглар, шагыйрь, язучыларның бар бит әле. Беренче том җыелмасы, икенче том җыелмасы. Бу уже привычка керде, бу дип уйлыйм әйбәт привычка. Бу яхшы гадәт. Гадәт бит ташау, привычка гадәт. Шуңа бу әйбәт гадәт, шуңа бу әйбәтне яратам. Хатынга да әйтәм, үзең дә менә язып куй. Язганда монда уже ни, үзең дә чисто ни, уже автоматически перестраиваешься дигән. Мин педантичник кеше, мин педант. Мин яратам, когда все на своем месте, чисто мотор. Модник чисто, педант, модник. Я яратам. Без хатын белән атна сайын шопингга йөрибез. Шопинг күтәрә кайфын. Шопинг бирә, стимул бирә тырышырга, эшләргә дигәндә менә хатынның тоже шундый бар. Менә хатын ярата киенергә, кемдер әйтә менә синең хатының бигрәк ни высокомерный тегесе булса, анда кемдер әйтә күкрәкләрен там анда, ну в общем, слишком вызывающий киенә дигән шулай әйтәләр. Ну, менә ничек әйтергә, менә женщина, хатын-кыз, она старается для своего мужчины, чтобы мужчина был один-единственный, бергә яшәргә. То есть надо, чтобы женщина үзе подталкивала. Я, например, хочу, чтобы моя женщина была такая, хатын менә матур булсын, матур киенсен дигән булса, мин үзем шулай бер ясыйм. Хочешь, чтобы была женщина твоей, делай ее сам. Шулай дигәндә. Сорау менә хәзер мин сорыйм безнең тамашачыдан, бармы безнең тамашачы белән икән? Татар сразысында кем Мөнирдән тагын да зоклырак, матуррак киенә? Туктагыз, пока бер сүз әйтмә. Нәрсә? Элгенгрей, ирләр дип әйтәм. Ирләр шәкәй матур киенә. Сез үзегез күрәсез, мин белән шулай biz bir yılda bir iki tane kurşun alırız değil mi? Münir bizden her vakit tabişe trendte, her vakit tabişe şapkatlar batırışa. Dior, Türkiye. Şapkatlar batırışa ne diyseniz de. Türkiye shopping ya. Münir kiyim bilen, işli bilen. O sizge milyonerda kiyinmeyi, hem Ribro'dan telefonlar almayın. Yok şuna dostlar, milyonerda kaçımlar algan var. Бар. Yok, нәрсә, алган бар нәрсә. Ябыз нормально да, не, разнообразие булышат и булат иш. Ел сайын тырышам, мин хәзер алып барам бәйрәмнәр. Шуңа мин тырышам һәрбер сезонга яңа костюмнар алырга, смокинглар, шуңа күрә бу әйберләргә акча конкрет китә, күп итеп китә. Менә ни турында вернемся назад по поводу менә хатыннар буенча. Хатыннар менә һәм стильный буенча хатыннар буенча менә ясарга кирәк кастинг, не топ 10, топ 20 ясарга кирәк. Потому что менә хәзер күбесе анда сезнең менә комментарийлар бар, нәме язалар анда. О баштан аякка хәтле конкретно мине лайл, шлай, луйны, лайга батыралар конкретно. Нәрсә генә язмыйлар анда, например, хатын белән Төркия бардык. Тышсана язсыннар. Хатын нидә чыкты, купальникта мин анда тоже аның янында и тоже язра башладылар. Менә искусственный тегесебез пластмассовая кукла, әллә нәрсәләр. Мен әйтәм, нишләп как можно столько кешеләрдән вообще конкретно пешрак. Менә вот и потом аңа керәсең, карыйсың, үзе вообще үзен карамый, үзе салам алейкум, шундый, әллә нәрсәме, короче. Не, сез шуны әйберләр язасыз. Сора, брат, юк, мин килешәм юк, шуны матур әйбер, жизнь не так темная вся. Языгыз менә
не ничектер менә вот менә безнең менә шундый төсләр мотор, оранжевый, красный цвета, менә шундый мотор, желтый цвета, яме. Сары төстә. Менә шундый рәхәтләр бешә кирәк. Улыбат, ничек не конкретно нәрсә язасыз. Зачем Тормыш итәктә соры. Юк, бу фәлсәфәче. Юк, җәмәгать, все, булды җәмәгать, бездә җырчы түгел, бездә фәлсәфәче бүген. Все, не волнуй. Казанган фәлсәфәче. Менә шундый үзеңә тормыш энергиясын куян аласың. Менә. Энергия чыганагы нәрсә ул синең өчен? Зарядка у тебя тонкая или толстая? Да, зарядка тонкая. Честно, менә, әйтәсем килә. Китап укыйсыңдыр бәлки син. Мин китап укыйм, аннар китаплар укыйм. Бәйлисеңдер син. Бәйләмим. Шигәсең. Мин просто әйтәсем килә, мин бәхетле кеше. Юк, мондый кешенең Мин әйтәсем килә, мин бәхетле кеше. Минем әти-әни исән. Хатынның тормыш белән әти-әни исән. Аннарсың балам минем бар. Минем хатын, минем тормыш иптәшем матур, мине ярата, хөрмәт итә, идә бетә бер әзер. Мин бәхетле кеше. Минем яктан эшем бар. Аллага шөкер, исән сагына эшлим, тавышым бар, аякларым исән, кулларым исән. Тавышым бар, Тавышым бар, кыяфәтем бар. Мин матур. Карамагыз, минем шашым булмаса да мин матур. Нормально все. Мин нәрсә генә монда ясамадым, ампул янда шампуньнар берәр не. Җәмәгать, ул Юк, блестящий. күптән түгел генә бит әле безнең әбри хәбри ифсенә волосы теге чәч пересаживать итеп Пересадка ясады что? Хәзер ки. О, мин Нәрсәгә барып кайтады? Мен там по-любому пересадка ясады. Короче, пересадка полная. Салам алейкум. Бу пересадка эшләми. Минем дусларым ясады. Моннан алар күчерделәр менә монда хәзер уже не? Пляж күренә матур түгел. И монда алар башта төште, хәзер көрсә башлады, аннан соң хәзер шундый редкий волосы, как Сирәк чыкты. И короче не бу әйбер эшләми. Менә шулай. Шуңа күрә мин дип уйладым, хатын мәйтәм, тормышлар. Ясым юк, моңа кирәкми, мин сине шулай яратам мәйтәм. Яралы мәйтәм, өлгердем өйләнергә. Җәмәгать, мин Габригә язмакчы идем аны, юкшыннан да. Юк, мен аны язмакчы идем, чөнки минем дә дусларым шулай күчергәннәре, ул килеп чыкмады. Әгәр дә тукта, әгәр дә язсам, үпкәләр. Язмадым инде. Монда Мөнир бүтәнсе дә ачты да куйды. Ну, шынната, вот әбринең башы эшли. Нет, аның эшли понятно, ул әбәт сөйләшә. Әбринең минем шикелле баш ул килешә менә шундый прическа. Шуңа күрә әбри. Менә шулай салдырсаң шашыңны идеально. Храбатлы шулай ясарга. Просто хәзер 150 мең бирергә шулай бергә, как ну белмим. 150 мең тиран дигән. Роз 150-120. Ну бу кот мешке. Бәлки мөркемдәдер, может, үсәдер, кемгә үсәмер. Просто надо смириться. Безнең Мөнир бит гомумән нәрсә дип кенә әйтсәк тә сәхнәгә җырчы буларак чыкты, әйме? Ничек синең иҗаттагы эшләрең, яңалыкларың нинди? Концертларда катнашасың. Менә хәзер әйтәм. Бәлки син барыбер завязалдыр эстрада белән. Әйтермен, как есть менә. Эстрада буенча минем не как-то перегорел уже. Үттем, шул вакытны үттем. Хәзер алып бару буенча эшлим. То есть җырлау буенча тоже җырлыйм, но бәлки яңа җырлар пока, ну то есть яздыр, менә чынлап та яздырам, яңа җырлар яздырмын. Менә концертлар, гастрольләр ясамыйм. Чөнки бу юлны без үттек. Бу авыр юл. Затрат максимальный, заработок нулевой. Монда бәлки нурга чыгасың, бәлки минуска чыгасың. 5-6 җырчы хәзер йөридер гастрольләр буенча. То есть аларга халык йөридер, белмим, йөриме юкмы, менә ну бәлки йөри, халык йөри. Менә так инде не менә сәхнә буенча, җырлау буенча, концерт буенча как-то не хәзер суындым biraz әйме? Киттем, суындым, киттем бизнес буенча, менә анда монда йөрим, менә минем бик күп бизнес дидең, нинди бизнес белән шөгыльләнәсең? Бик күп направлениялар бар, менә то есть менә Мәсәлән, нәрсә соң? Итләр белән шөгыльләнәм, недвижимость, стройка белән, автомойкалар. Менә хатынга ала бирсә, менә безнең менә хәзер планнарда менә хәзер бер комната, бер бүлмәле квартира алдык, беренче этажда, анда салон кстати язып алып бирсә, хатынга менә шу Да, менә шундай. Аңа алып бирсә. Менә казылык белән мин шөгыльләнәм, минем. Кстати, менә китерә кирәк.
Benim de var. Ник sen alıp gitmedin mi? Çıt alıp gitme. Bilin, zire şakladınız mı? Yok, to'xta. Alay deme. Biz seni tag'in bir chaqirishapmiz. Yo, shunday olay bo'lsa, bir efirda просто mana proyezddan o'taymi-da, bunda efir bo'lsa-da, men просто kiram, sizga bo'lib qo'yam, aytaman, assalomu alaykum. Boshqa nazarga bir kanina, bizning mana shunday tamli kanina производство baranda shunday belki mana ta'minlaytirib. Qo'yda u жетиштирүү o'ziga. Жетекшіру bizning жетекшіру или жетекшіру. Жетиштирелер. Qo'yda жетиштирелер, Qozondami? Yo'q, Qozon tugul, bizda Nijgar yoqlarida, Nijgar yoqlarida, anda mening do'stlar bor, anda biz birga shayt motorni aydirib. Ko'pdan shug'ullanasiz, sen qozonlik bilan xabar. Yo'q, menga jibarlar, yozib biz bilan bunday narsani. Bor mening kim ola, kimga jibaramiz, tamnay bir, mana shu. Mana tut mana yoratam ishlarga, ondan bundan tisha, bundan tisha, bundan tisha, bundan tisha, degan tisha, aybat Allohga shukr tisha. Bayramlar olib boramiz, Allohga shukr. Dekabr oyına уже bütün datalar zabit benim Allah'a şükür işlep vereyim. То есть alıp baru boyunca men aytasim kira, menga bik kilişe, meni obrazda kilişe ol. Men onda da o'zimda jırlayım, bayramın oxirida jırlayım. Ham men shunday vывод yasadım, alıp baru bu meniki. Sen o'zingni topding. Men o'zimni topdim, men olib borib bik yarata, bik ushi, biz bunday bilan ishlaydik. Men olib boradirim kelinsincha, bunday jırlaydir. Mana shunday bir so'rov bor, men sen olib boruvchi bo'larak, u bütün olib boruvchilarga da, jirchilarga da xos ayber. Senin grafiğin tugumine her bir günün bilgilengen bulsa, misal için aymi, четверgdan başlap, panjshanbadan başlap, yakshanbaga qadar senin tulgan bulsa, baribir Ruscha aytsak, выгорание degan ayber bor. Senda выгорание var, когда bayramga kelsang, например, 2-3 saat kutib o'tirasan. Men yaratam bayramning mana keliga bilan mana oldan mana 30 minut qala bayramning boshlanadi. Mana kelamda keyin boshlaymiz sразу. Anda 2-3 saat o'tirib, anda men shulay bir yaratmayman, ishqida выгорание bilan shu выгорание bor. Balki har birining olib borishining shunday iyi bo'lgan edi. Menimda bu yil shunday ayber bo'ldi. Bayramni datаны забивать etasan. Ondan so'ng anda nishalar bo'lib chiqmadi, anda по истечению обстоятельств deganda tegsa bo'lsa, mana bu yil mana shunda menimni bo'lib chiqdi. Data bilan azrakkina to'g'ri kelmadi. To'g'ri datani oldim, bloknotda men yozdim, telefonda yozmadim. Bloknotni uyda qoldirdim, bunda sholtiratdilar, bu datani oldim, uyga qaytdim, qarayman, bunda data забивать etgan. Sboy. Ondan so'ng sholtiratib, anda mana g'afu etib, so'zlar aytib, ну mana shunday hollar bo'lib chiqadi, endi это жизнь, nичего не пойдешь deganday force-majorlar bo'lib chiqadi bizning ishimizda. No meni bu ishni yaratam, olib borni yaratam. Shundaqda tatar tilida уже aybatrak tatar tilida aybatrak olib boram. Chunki mana 1-5 yil tomonada nechta tatar tilini bek aybat olib bormadim tatarcha. Hozir endi aybatrak olib boram. Mana bu sizga aytib qo'yib, agar mana tatarcha olib borishlari kerak bo'lsa, ular bek ko'p, kimdir sholtirata, mana bizga tatarcha olib boradi. Mana Robert Islamov, mana go'zal bizning aybina Alloh tatarcha da, mana vizda registratsiya olib borayapti, mana shular. Zona esa hozir qarabalar bunda ham men ona tag'in bir banket organizatsiya. Bunlar biz ham durust aytasan. Bunlar hozir biz ham hamon reklamasi bo'lsa, seni meni meister. Shunata reklama kerak, biz ishlaymiz, biz do'stlashib ishlaymiz. Надо друг другу помогать, поддерживать deganda. Kimdir вообще bermay banketlarni. Shu bu meniki, shu. Aslida bormi kimga berishga? Yo'q, bermayman. So'ramay o'tiralar. Men ustoz osham, meni bor anda kimlarga sholtiratam bunda, tinglamda. Соответственно, kishilar ishlaylar, chaqiralar, потом отзывы yozsalar, rahmat, bitamni motor, aybat bo'ldi. Menir, bir so'rovini beraymi hali. Mana masalan, sen o'zingning banketlaringni kishiga berganda, ulardan komissiya so'raysanmi?
Yok, шындап та, слов нет, менә шындап та әйтәсем килә, комиссия сорыйм. Сорыйсыңмы? Yok, to'xta, нишләп сұрдық? Бүтән белергә, тегеләр белергә тиеш бит. Сеңа подгонять иткәч, алар бирәләр, акчаны бирергә тиешләрдер бит инде. Мин сорамый ит, так я вам подогнал, бирегез миңа комиссияны. Алар үзләре бирергә тиеш. Но иногда менә шулай әйтергә приходится. Почему? Потому что менә шундый минем ситуациялар бирде. Булды. Банкетны бирдем. Кеше рәхмәт әйтмә, и бер нәрсә исәләм алейкум. Шулай. Юк, менә вот шулай. Шулай. Хәзер әйтергә дә туры килә. Кем уже белә шул турында, алар үзләре уже үз гонорарыннан 10% күчерәләр. Бу әйбәт әйбер. Бу булай шулай булырга тиеш. Безнең һәрбер кешебездә гаилә бар, кредитлар бар, туда-сюда. Шуңа күрә яшәргә кирәк. Это нормальное явление. Шуңа күрә бар албарчылар кем әйтә, юк инде миңа сорамагыз тегесе миннән ни, мин яратмыйм бирергә процентлар тегесе булса. Нишләп шулай? Бу мине булып дөрес түгел. То есть шуңа күрә без бит инде ни эшлибез. Коллегалар, всем нужны деньги дигәндәй. Акча кирәк. И еще менә нәрсә әйтәсем килә, менә кемдер әйтә, менә эш юк. То есть вот этот эш бар. Эш бар, эшләргә кирәк. Иренмичә, диваннан торасың, матур гына әйтеп, киендең, прическалар ясадың, тәмин итеп, побрызгался дигәндәй, вперед эшләргә. Эш менә навалым. Эшләргә можно, и әйбәт яшәргә тоже можно. Ну без как раз әкрен генә йомгаклый барабыз, тапшырыбызны. Уже что ли? Ничего себе, собирасыз бигрәк тиз үтте дә китте вакытыбыз. Миңа бу проект ошый. Шуңа мен шакырыгыз талны. Бик күп нәрсә турында сөйләсе килә, сөйләшеп бетерергә килә. Бәлки тагын шакырырбыз килә. Темалар бик күп. Шуңа күрә мин яратмыйм менә шундый интервью чакыралар, шул турында әйтергә. Минем тормышлар әйбәт, күңелле, җырлыйм, Аллага шөкер, күңелле. Аллага йөрим, нормально, күңелле, бәйрәмле бәхте булыгыз. Бу бит шундый әйбәт информация да бит, анда бит скрыт информация бар. Менә бу әйберләр, алар күңелле, алар кирәк. Алар бу информациялар кирәк, кешеләр шул әйберләрне карый. Менә опять Инстаграмны алсак, ВКонтактены алсак. Әйбәт фотоны куясың. Менә шулай. Диван янында. Түбәтә киеп. Комментарийлар юк, лайклар юк. Менә шулай отырсаң. Мында кружка пива қойсаң, все, анда, салам алейкум, анда лайклар миллион, комментариялар, анда, салам алейкум, анда, все, и син, нишләп, реально мы хәзер шундый заманда, хайпта без популярлашабыз. Менә шулай. Венердің иң яраткан сүз беләсеңме нинди? Салам алейкум. Димәк, бәйрәмегезгә җырчы кирәк булса да, алып баручы кирәк булса да, алай-болай казылык ашыйсыз килеп китсә дә, Мөниргә язаласыз. Юк, чынлап та, менә кемдер әйтә, Мөнир Рахмаев, син что-то сәхнәдән югалдың. Без югалмадык. Без монда, без эшлибез, безнең турында беләләр. Менә шулай. Яңа җырлар яздырып, бу әйбердән, как бы ни, популярлык бу әйбердән тормый. Яңа җырлар яздырып, постоянно клиплар яздырып. Все дорого, коммерческий җырчылар бик күп. Менә радиога биргә җырны кыйбат, телевидеога биргә җырны кыйбат, бигрәк кыйбат. Төшерегез бәяләрне. То есть төшерегез бәяләрне, чтобы безгә ни, чтобы яшь җырчыларга чыгарга сәхнәгә. Талантлар бик күп, акчалар юк. Хәзер вот акча менә без чыккан вакытта, как бы ни, акча еще никак не такой роль играл, как менә хәзер. Акча булса, йолдыз чыга. Йолдыз булырга сәбәп булса, мөмкин җырчы булса, йолдыз булырга сәләт булса, монда тавыштан гына тормый. Кирәк мощный образ кирәк, мощный образ. Аннан соң уже тавыш бара. Хәзер менә шундый замана образ кирәк. Менә Айдар Галим менә утырабыз. Айдар Галимов уже бар. Салават абый бар. Элвин Грей бар, Тимаев бар. Мин бар. Менә бар, артистлар бар. Навкат Нигъматуллин бар. Мәрхүм минем Хәмдулла апам менә до сих пор яши. Минем иҗаттар дустым, сәхнә дустым. Зәйнәп Фәрхетдинова бар. Менә аларның уже ниләре бар. То есть менә алар уже йолдызлар. Аларның уже ни бар.
Аларны копировать. Ищите свое, свое надо искать. Это сложно, bu ağır ayber, ayma. Но belki bu образ sizga kitire, popülerlik kitire. Mana şulay. Hem мощный жир керек. Мощный жир. Eski жырларын яңа не яздырга кирәкме? Кирәк, яңа ниндидер направление кирәк. Менә шул турында тоже уйларга кирәк. Уңышлар яшь җырчыларга, безнең подписчикларыбызга, менә сезнең подписчикларыгызга әйбәт проект эшләргә язсын безгә, шулай итеп күрешергә язсын безгә, дөньялар тыныч булсын. Алла бирсә, безнең егетләребез кем китте, исән сагына кайтсыннар. Менә һәм инде бергә булып бердәм яшик, Аллага тапшырдык. Только алга. Хәзер без шушы сүзләргә кушылып, саулашып кына. Җәмәгать, мин әйтим инде, хәзер җәмәгать бездә бүген кунакта, хәзер мин аны яңадан регалияларын укып чыгам. Регалиялар мине яратмый, просто мине рахмат. Юк, алай димим инде. Мин без үзебез şey дигән, җырчы, җәмәгать, алып баручы, хәзер инде монда яңа юллар. Бизнесмен. Менә юк, бизнес коуч, фәлсәфәче, әти кеше, яраткан ирәйме. Белмим, анда тагын нәрсәләр өстәргә була. Юк, шуннан да ул бит син күрәсең, нәрсә ничек әйтим, ничек гаиләсен яратайм менә. Ул бит үрнәк булырга тиеш, һәм безгә дә гомумән. Гаиләне мин бик каты яратам, хатынны бик каты яратам, тормыш иптәшем мине бик поддержать итте. То есть хатынга бик рәхмәт. Шуңа күрә это многого стоит. И әйтәсем килә, на подвиги, кешеләрне на подвиги подведет какой-то сдвиг в жизни. Нәрсәдер булырга тиеш тормышта, чтобы кешене направить на просто на какое-то направление и дөрес юлга бастырган да. Менә шулай. Вот, поэтому мин кешеләргә әйтәсем килә, все нужно взвешенно карарга бетәберне, то есть вот и верить в себя. Вот. Хатын это тот человек, который поможет в жизни, поддержит. Әйтәләр бит, ничек татарча әйтергә була, за спиной успешного мужчины стоит успешная женщина. Вот, шуңа күрә әйбәт гаилә тора менә шулай берләрдән. Кереп китте ул. Хатынның ул хәтлек мактамалы бөтен кеше дә син. Хатынның ирәнәсен. Юк инде чынлап та менә минем менә хәзер көндә менә без менә кая бармасак та без хатын белән барабыз. То есть бу даже не из-за того, что там хатын мине там кто-то кем әйтер, может ревнует или еще что-то, или мин там үземдә. Просто менә хатын бу минем якын дустым. Хәзер көндә минем дусларым бик әз калды. То есть алар бик әз. То есть вот по стечению обстоятельств алар кемдер книжка кто куда. Без сөйләшкән инде. Менә шулай. Шуңа күрә дуслар алар әз. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, минем дуслар только менә даже не хатынына калдылар. Менә иң якын дустым. Алай димәйм бит, чөнки бездә баш дуслар бит. Ну, менә вот я же вот менә вот хатын белән инде обо всем можешь поговорить. Конечно. Любые темы, затронуть темы, монда хатын в любом случае не. То есть вот это поддержит, дисинга бирәне какой-то поддержка, напутствие дигәндәй. Вот поэтому благодаря менә әйтәсем килә, вот то, что минем хәзер көндә бар. Я благодарен не только себе, но и хатынга тоже. Хатын меня был что. Даже не столько помогли там кемдер анамында, то есть үз башым белән, хатын белән бергә эшләп йөрибез и дальше больше. Менә шуңа күрә что бы ни говорили, что бы ни делалось в жизни, все делается все к лучшему. Шуңа күрә Алла Тәгалә бик рәхмәт, миңа бирде шундый поддержка һәм толчок на будущее, в будущие проекты дигәндә менә шулай. Шуңа рәхмәт сезгә бик зур безнең подписчиклар, әйбәт. Алла бирсә күрешербез. Киләсе бу безнең 3-нче, әйме? 4-нчесе бу не проектларга чыгарылыш. Шуңа күрә күрешербез Алла бирсә. Тыңлагыз, карагыз һәм комментарийлар языгыз. Күбәйгә. Ассаламу алейкум җәмәгать. Рәхмәт, брат. Рәхмәт. Красавчик.